Зейде жеңу күнін қаршылап 76 шақырым деп аталған спорт патриотик акциясы ұйыштырылды. Оңа старт кеше 15 апрелде Энергия стадионында берілді. Онда ұлысы кішісі қатнашты, ғойлелері біле күйішлерде бар еді. Шыраны ашу тантанасында башқарма комитет жетекшісінің социаль мәсьәләләр буенча орынбасары Александр Чапков һәм спорт идарәсе башлыгы Илфат Әшрәпов катнашты. Я приветствую вас. Барыгызны да район башлыгы башкарма комитет исеменнән сәламлыйм. Бүген без җиңү көнен каршылап 76 чакрым акциясына кушылып, мөһим миссия башкарабыз. Без яшь буын, хөрмәтле ветераннарыбыз, алар батырлыгын онытмаска тиеш ди Александр Чапков. Акциядә йөгерү ярышлары 3 чакрым арага билгеләнде. Решила присоединиться к акции. Мин әлеге акцияга теләп кушылам. Ул җиңүнең 76 еллыгына багышлана. Акция җиңел атлетиканы популярлаштыру, сәламәт яшәү рәвеш алып бару максатыннан уздырыла. Аннан әлеге акциядә үземнең нәтиҗәләрендә күрәсе килде ди Зарина Нурсуллаева. Йөгерү арасын узучыларга җиңү көнен каршылап 76 чакрым дип аталган спорт патриотик акциясе сертификаты бирелде. Җиңү көнне 2 дистәгенә көн калып бара. Шул рәвешле әлеге сертификат 76 чакрым йөгергәнгә дәлил булып торачак. Аның финишы 8 майда Энергия стадионында булачак. Рәзимә Кашапова, Александр Тимофеев, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.